Dini гыйлем бирү өлкәсе дини нәзәрәтенең иң мөһим һәм җитди юнәлеше. Рамазан мәчете имам хатибы һәм аның ярдәмчеләре балаларга дини гыйлем бирүнең үз алымын тәкъдим итә. Ә нинди алым икәнен тапшыруыбызның иҗат төркеме күреп, өйрәнеп кайтты. Киләчәк бүген төзелә диләр шул. Рамазан мәчете каршында эшләп килүче дини әхлакый дәресләр остазлары да бу сүзләрнең хаклыгын аңлап эш итә. Балалар ул безнең киләчәк. Һәм без шушы балаларга иң хәерле мирас дип йөрбез әйтә. Ул тәрбия. Менә без тырышабыз балаларга тәрбия бирергә, аларны ватаныбызны, олыларыбызны хөрмәт итеп, матур гына тәрбияле, әдәпле килеш үсәргә дип тырышабыз, өйрәтергә. Һәм инде шул бишектән алып ләхеткә хәтле өйрәнегез дигән хәдис бар. Без инде бишектән ук өйрәтә алмыйбыз, әмма дә ләкин инде яшь ярымнан алып, балалар бакчасыннан алып, инде Аллаһ шөкер мәктәпкә хәтле шушы тәрбияләрне, аларны олы итеп, кичкенәләрне теге шулай хөрмәтле, мәрхәмәтле булып балаларга өйрәтергә тырышабыз. Тәрбияле булып үссеннәр өчен әлеге мәчеттә ислам дине әхлак дәресләре үткәрелә. Рамазан мәчетендә кыз балалар өчен дә дини дәресләр алып барыла. Biz bu мәчеткә әхлак дәресләрен өйрәнергә киләбез. Безнең яратканнар укытучылар бар, сыралар, дөгалар өйрәнәбез. Без аралашабыз. Монда бик күңелле. Дини дәресләр белән бер рәттән балалар өчен физик тәрбия дә бик мөһим. Остазлары тырышлыгы белән балалар өстәл уеннары, спорт белән шөгыльләнә ала. Атна уртасында безнең инде атна арасында 150 бала тирәсе, шушы тәрбияләрне өйрәнеп, без инде уен рәвешендә өйрәтергә тырышабыз. Бисмилла дип әйтеп, остазлары Зәки балаларга хезмәт дәресен уздыра. Балачактан ук өйрәнсеннәр, белсеннәр дип, чөнки үскәч ул бик кирәк булыр, чөнки шәһәрдә андый бер бик сирәк таралган шуңа күрә без мәчетебездә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһтан рәхмәте белән, менә безнең монда абыйлар, командалар бик әйбәт ярдәм итәләр һәм төрле менә шулай фикерләр биреп, әйттеләр, әйдәгез монда бер мастерской кебек булсын. Аллаһка шөкер, менә Аллаһның рәхмәте белән башлап җибәрдек. Аллаһка шөкер, хезмәтләр бара. Балалар өйрәнә, мастер-класслар үтә. Аллаһка шөкер, менә безнең шундый необычный подставка Коръән өчен, кайбер вакытта кешеләр даже сакланып, заказ да бирәләр, без әлхәмдүлилләһ тырышабыз. Рамазан мәчетендә шулай ук балаларны дөньяви фәннәр белән кызыксындыру өчен махсус остазлар да чакыру гадәткә кергән. Яхшыны яманнан, яманны яхшыдан айыра белү сыйфатлары кешедә яшьтән үк тәрбияләнә. Бала чакта алынган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дигән бөек галимебез Риза әт-Дин Фәхретдин. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.